الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Allah subhanahu wa ta'ala Qur'anda ayta فَذَكِّرْ فَإِنَّ ذِكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ de mümin musulmanlarning islərinə düşürüb turdu. Ham şuшы islərinə düşürüb turu аларга файда китерәди. Бәлки biz bu теманы инде ишеткәнебез, сөйләшкәнебез бардыр, әмма ләкин һәр вакытта да моны искә төшереп торырга кирәк. Бу ихласлык, ният мәсьәләсе. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган сахих хәдисендә, Ан Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу قال, Умар ибн Хаттаб исемле сахабадан риваят кылына, һәм ул әйтә, ишеттем ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямнан ди, менә шушындый сүзләр ди. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى ди. Дөрестлектә ди һәр бер эш нияткә карап бәяләнә ди. Һәм кеше ди нәрсә ниятләде ди, шул булачак ди. Менә бу бик мөһим мәсьәлә, ният мәсьәләсе, чөнки һәр вакытта да без ниятебезне тикшереп, хисапка утырырга тиешбез. Нинди генә гамәл эшләсәк тә, biz сорау бирергә тиешбез. Шушы эшне, шушы гыйбадәтне кем өчен эшлим мин? Шушы берәр кеше өченме, Аллаһ ризалыгы өченме, үзем өченме? Менә шундый сорау бирсәк, без инде ихластан җавап бирсәк, без беләчәкбез шушы эшебезне кемгә без багышладык. Һәм менә шушы ният, аның урыны безнең калбтә. Аны тел белән әйтү мәҗбүри түгел. Аның урыны калбтә, һәм Аллаһ субханәһу тәала нәрсә ниятләдек шушы эшебез белән, Аллаһ субханәһу тәала белеп тора. Һәм шулай ниятнең әһәмияте нәрсәдә? Без шушы гадәти генә эшләрдән, гадәтләрдән дигеме, шулай гыйбадәт дәрәҗәсенә күтәрә алабыз. Шушы гадәтләребезне, әгәр дә ниятебезне дөрес итеп төзәтсәк, һәм аны сөйләп, аңлатып китербез. Һәм шулай ният нәрсәгә кирәк? Эшләрне бер-берсеннән айырыр өчен. Мәсәлән, алык гыйбадәт белән, намаз белән. Без ният белән айырабыз фарызны нәфилдән. Шулай бит. Мәсәлән, ястү намазын башта 4 ракат фарызын укыдык име? Ниятләдек. Калбыбыз белән инде ястү намазын 4 ракат фарызын укырга дип. Аннан соң тордык, укыдык 2 ракат сөннәтен. Шулай бит. Шушы ниятләдек. Шушы ният айыра безнең гыйбадәтләребезне. Һәм шушы гыйбадәтләребезне айырырга кирәк. Айырыр өчен кирәк ният. Һәм шулай ук ният кирәк безнең әҗр-саваплар җыер өчен. Без Аллаһ ризалыгы өчен эшлибез икән инде гыйбадәтне, безгә Аллаһ субханәһу тәала инде күп итеп әҗр-савап бирәчәк. Әгәр дә инде ниятебездә яртылаш Аллаһ ризалыгы өчен булса, яртылаш инде кешенең ризалыгы булса, безнең әҗр-савап микъдары инде бик шундый әз генә дәрәҗәдә була. Ләкин якины булмаска да мөмкин. Шуңа күрә менә бу ниятнең әһәмиятлеге булды. Нинди генә эш эшләсәк тә ният кирәк. Һәм ниятсез бер ни гамәл дә юк. Менә карасак, нәрсә генә эшләсәк тә, бәрбер калбыбызда, уебызда бәрбер ният бар. Ниятсез бер ни эштә эшләнми. Хәтта гадәти эштә, менә эшкә барабыз, эшкә барганда безнең бит ният бар, шулай бит. Эшкә чыгабыз, нәрсә кәсеп итер өчен, акча алыр өчен. Ният бар. Һәм шулай ук менә бөтен нәрсә генә тотынсак та, менә шушы ниятебезне төзәтергә тиешбез. Һәм мөмин мусульманның нияте нинди булырга тиеш? Безнең төп мәсьәлә шул бурчы бит, шулай бит. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу монда искәрмә әйтеп әйтә, һәр бер эш ният белән бәяләнә. Шулай булгач, иң беренче чиратта безнең гыйбадәтләребездә ният белән булырга тиеш. Һәм нәрсәгә омтылады? Нәрсәне телиди шушы нияте белән, кешегә шул булачак инде. Шуңа күрә менә без нинди генә гыйбадәт кылабыз икән, нинди генә эш кылабыз икән, мөмин мусульманның инде Аллаһка иман китергән кешенең нияте булырга тиеш, Аллаһ ризалыгы өчен генә, ихластан булырга тиеш. Без нинди генә эшкә тотынсак та, иң беренче Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Biz менә мәчеткә киләбез, Аллаһ ризалыгы өчен генә. Намаз укыйбыз, Аллаһ ризалыгы өчен генә. Берәр кешегә ярдәм итәбез, Аллаһ ризалыгы өчен генә. Әгәр дә безнең шушы ниятебезгә керә икән, анда кеше арасында үзебезнең исемебезне таныту, анда мактану, анда кеше күрсен өчен эшләү, безнең инде ниятебез нәрсә бузык була. Һәм шулай ук нәтиҗәбездә ахыр чиктә бузык була.
Гамәлебезнең әҗер саваплы кабул булуының бер шарты булып тора шушы ниятебезнең дөрестлеге. Ниятебез бузык булса, ахыр чиктә нәтиҗәбез дә бузык булачак, кабул булмаячак. Ниятебез саф, чиста, Аллаһ ризалыгы өчен була икән, ахыр чиктә нәтиҗәсе дә Аллаһ каршында кабул булачак һәм әҗер саваплы булачак. Һәм бер галимнең сүзен әйтеп китәсе килә. Әлдә истә, күптән әйткән, укыган вакытта инде менә шушы ният аркасында Аллаһ Тәгалә хәтта имансыз бәндәләргә дә бирә хәерле нәтиҗә Менә карагыз әле Менә бу самолетлар ясаучы, машина ясаучыларны Алар бит менә моны төзегәндә аларның нияте нинди Аларга акча да кирәкми Мәсәлән, Генри Фордны искә алыйк, иң беренче машина ясаучы, шулай бит, иң беренче двигательне уйлап чыгаручы. 1900 ялгышмасам 7нче елда булган. Бәлки елында ялгышамдыр. Ул гаражда хатыны белән шушы машинаны двигательне җыеп ята. Төнгә хәтлек аягыннан егылганча хәтлек шуны җыеп, эшләп ята. Һәм бите кеше көлә, нәрсәгә ул булып чыкмый кирәкми Менә бу кешегә шушы галим әйтә инде, акча да кирәкми аңа халык арасында дан казаны да кирәкми Бары тик нәрсә беренчесе шушы эшен ярата икенчесен җәмгыятькә файда китерәсе килә Һәм Аллаһ Тәгалә менә шушындай ният булган аркасында, бу Аллаһ ризалыгы өчен түгел, әмма ләкин нәрсәсе бар моның эшкерсезлеге бар. Ул кешегә файда китерәсе килә һәм шушы эшен яратып эшли. Менә шуның аркасында хәтта имансызларга да Аллаһ Тәгалә хәерле нәтиҗәсен бирә Карагыз самолет төзүчеләр телефон ясаучылар аларның битте иң башлангыч чорында хәзерге түгел, иң башлангыч чорында ниятләре нәрсә кешегә файда китерү, кешенең эшләрен, тормышын җиңеләйтү һәм файда китерү иде һәм уларны яратып эшләде. Аллаһ Тәгалә барыбер нәтиҗәсен бирде Беренче чиратта без мөселманнар эшебезне менә әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен эшлибез икән, Аллаһ та һичшиксез безгә хәерле нәтиҗәсен бирәчәк Шуңа күрә менә нәрсә генә тотынсак та, әгәр дә инде безнең ниятебез ихластан саф чиста була икән, Аллаһ Тәгалә бирәчәк безгә хәерлелек бу эшебездә инде. Һәм шулай ук менә без гадәтләрдән инде шулай ук әҗер савап эшли алабыз Аллаһ каршында. Мәсәлән, алык тормышта гадәти нишлибез без? Йоклыйбыз, ашыйбыз, йөрибез, анда эшкә барабыз. Менә шушы гадәти эштән дә без ниятебезне төзәтеп әҗер савап эшли алабыз икән. Чөнки Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Һәрбер эш ниятка карап бәяләнә һәм нәрсә теләде шул булды диде. Шулай бит. Әгәр дә без ашыйбыз икән, калыптан ниятлибез, менә бисмилла әйтеп шушы ризыкны ашыйм һәм ашап көч туплыйм, көч туплагач Аллаһ ризалыгы өчен гыйбадәт кылам, изге гамәлләр кылам, кешегә, җәмгыятькә файда китерәм дип ашыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә шушы ашаган ризыгыбызга да безгә гыйбадәт кебек әҗер савап язачак. Чөнки аңа дәлил шушы, һәрбер эш ниятка карап бәяләнә. Безнең ниятебез нәрсә? Көч җыеп, тукланып, гыйбадәт кылу, изгелек кылу. Йоклаудан соң, әгәр дә без йоклар алдыннан ниятлибез икән, йоклап, шулай ук көч җыям, ял итеп алам да, торгач, яңа көн башлагач, Аллаһны күп итеп зикр итәчәкмен, изгелекләр кылачакмын, җәмгыятькә файда китерәчәкмен дип ятабыз икән, шулай ук безне йоклаган сайын, анда 6-7 сәгать йоклыйбыз икән, йоклаган сайын безгә әҗер савап язылачак. Чөнки безнең ниятебез нәрсә иде? Шушы йокыдан ял итеп торып, изге гамәлләр кылу иде. Эшкә бару, мәсәлән, эшне дә шулай гыйбадәт итеп кылып була. Әгәр дә эшкә барам, Аллаһ ризалыгы өчен яратып, җиренә җиткереп, үз эшемне эшлим, шушы эшем белән кешеләргә файда китерәм, кәсеп итеп акча алам икән, шушы акчам белән хәләл ризык алып кайтам, гаиләмә, балама хәләл ризык ашатам, һәм шушы калган ризыктан әле садака бирәчәкмен, анда бүтән төрле изгелек кылачакмын, Аллаһка якыная торган бүтән төрле изге гамәлләр эшлим, кылачакмын шушы алган кәсебемнән дип ниятлибез икән, шушы эшләгән эшебез өчен дә безгә әҗер савап булачак. Бик гадәти, бик җайлы, әмма ләкин күбебез эшләмине өчен я без гафиллектә, я без онытабыз, я без инде моңа игътибар бирмибез. Әмма ләкин шундый гадәти нәрсәләр белән дә Аллаһ каршында без әҗер савап туплый алабыз икән. Бу хадис шуңа дәлилләп тора. Һәм шулай ук менә бу ният мәсьәләсендә һәр вакытта да инде
хисап кылып торырга кирәк, чөнки бер галим әйтә, менә мин ди галим әйтәм моны, исемен хәтерләмим. Иң авыр нәрсә ди миңа ди, шушы ниятне төзәтү ди. Уйлап кына карагыз, Аллаһтан иң куркучы бәндә әйтә. Иң авыр нәрсә ниятне төзәтү ди. Чөнки ният ди, ул һәр вакытта да үзгәреп тора ди. Һәр вакытта да нәрсә Аллаһ ризалыгы өчен түгел, күбрәк шушы дөнья өчен, кеше өчен кайбер гамәлләрне эшлисебез килә. Һәм шуңа күрә һәр вакытта да ниятне гел чистартып, паклап торырга кирәк. Аллаһ ризалыгы өчен генә булсын иде дип. Аллаһ кына кабул итә торган гамәл булсын иде, гел һәр вакытта да инде төзәтеп торырга кирәк инде. Шуңа күрә менә бу хадис инде безне этәрә, һәрбер гамәлебезне инде аның өчен эшләргә. Һәм Аллаһ моны бу хадисне инде тагын да дәлилләп, ассызыклап Qur'anda Allah Subhanahu Taala әйтә: "Ва ма умиру илля лиябудуллаһ мухлисина лахуддин" ди. Сезгә әмир ителде ди, ихластан гына бер үзенә генә гыйбадат кылырга һәм аның динендә ихлас булырга ди. Менә бу хадисне инде Qur'анда да Allah Subhanahu Taala дәлилли ихлас булырга ди. Шушы гыйбадат кылганда аның динендә. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу инде шушы ниятнең әһәмиятлеген әйткәч, шушы хадистә дәвам итеп мисал китерә дөнья белән. "Фәмән канат һиҗрату иля Аллаһи ва расулихи фәһиҗрату иля Аллаһи ва расулихи" ди. Кемнең ди һиҗрат ул күченү дигән сүз, шулай бит? Мәсәлән, бер кефер дәүләтеннән ислам дәүләтенә күченү дип һиҗрат дип атала инде. Мәсәлән, инде бер җирлектә торасың, анда синең динеңне кысалар икән, син дин тотырга бирмиләр икән инде. Анда намаз укырга, мәчетләр төзергә, ураза тотырга, гомумән динеңне тотырга бирмиләр икән инде. Мусульман кешесенә фарыз була икенче дин тотырга рөхсәт иткән мусульман дәүләтенә, анда яки бүтән мусульман дәүләте булмаган, әмма ләкин динен тотырга рөхсәт иткән җиргә күченергә фарыз була. Чөнки Аллаһ каршында кыямәт көндә җавап бирәчәк, әгәр дә күченмәсә. Чөнки ул анда динен тота алмый. Төп безнең яшәүебезнең максаты ул дин тоту, Аллаһка гыйбадат кылу, шулай бит? Һәм Мәккәдә мөшрикләр бик каты мусульманнарны кыса башлагач, Аллаһ Субхану Тааля фарыз итте андагы мусульманнарга кая һиҗрат кылырга? Мәдинәгә, шулай бит? Һәм инде кайбер шын теге иманнары камил булган инде мусульманнар, сахабалар инде Мәдинәгә күченделәр. Шулай бит? Һәм шул вакытта әйтә, кемнең һиҗраты ди Аллаһ ризалыгы өчен булса ди, һәм аның Расүленә иярү йөзеннән булса ди, аның һиҗраты ди Аллаһ ризалыгы өчен булды һәм аның Расүленә иярү юлы белән булды ди. Ягъни шушы һиҗраты кабул булды ди, дөрес булды ди. Менә бу күрсәтә, шушы һиҗрат та Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Һәм инде әйтә, дәвам итә: "Ва ман канат һиҗратуһу иля дунья юсибуһа ди, ау имраатин ятазавважуһа фәһиҗрату иля ма һаҗара илейһи" ди. Менә бу инде шушы ният дидек бит, һәрбер эш ниятка карап бәяләнә. Һәм нәрсә теләде, нәрсә ниятләр шул була диде бит. Һәм менә шушыны бу безгә мисал китерә дөнья белән. Ә кем инде һиҗрат кылды ди, дөнья өчен ди, шушы дөньяны алыр өчен ди, яки берәр хатын-кызга, мәсәлән, никахлашаныр өчен, өйләнер өчен инде ди, аның һиҗраты ди, шушы нәрсә теләде, шуның өчен булды ди. Ягъни күрсәтә, шушы дөнья өчен күченә икән инде, мәсәлән. Бер дәүләткә кызыга дөнья өчен инде, анда күп итеп, мәсәлән, хезмәт хакы куялар, һәм шушы хезмәт хакы өчен инде, шуның ризалыгын өчен инде күченә икән инде, аның һиҗраты, аның күченүе, аның нияте шушы зарплата өчен, шушы эш өчен була инде. Яки берәр хатын-кызга өйләнергә теләде дә, һәм шул хатын-кыз әйтә: "Әйдә, әгәр дә мин яңа шушы шәһәргә, шушы җирлеккә күченсәң, мин сиңа кияүгә чыгам" ди. Һәм аның нияте нәрсә? Аллаһ ризалыгы өчен түгел, нияте шушы хатын-кызга өйләнү, шушы хатын-кызга никахлашу, аның нияте менә шушы була. Һәм нәтиҗәдә менә шушы нәрсә теләде, шуңа ирешә. Аллаһ Тааля бирә. Нәрсә ниятләде, Аллаһ Тааля бу дөньяда барысын да бирә. Әмма ләкин ахыр чиктә нәтиҗәсе генә нинди була? Монысы инде икенче мәсьәлә. Һәм менә шушы мисаллар белән Пәйгамбер саллаллаһу безне өйрәтә, әгәр дә без Аллаһ ризалыгы өчен инде берәр гамәл эшлибез икән, Аллаһ каршында аның хәерле нәтиҗәсен күрәчәкбез. Әгәр дә инде дөнья өчен күченгән булсак, Аллаһ Тааля дөньяда да бирәчәк шушы эшебезне.
Әмма ләкин инде ахират көнендә инде аның безгә бернинди хәерле нәтиҗәсе булмаячак инде. Шуңа күрә менә бу безне уйландыра бик каты, мәсәлән, күбебездә бит зәгыйфлек бар. Гыйбадәт кылганда, берәр эш эшләгәндә үзебезне күрсәтәсебез килә, кеше арасында тарал, исемебезне күтәреп, исемебезне таралуын телибез, шулай бит теге слава дигән мәшһүрлек инде. Шул вакытта уйларга кирәк. Менә бу кеше арасында мин танылдым ди, анда макталдым ди, әмма ләкин кыямәт көнендә бу кешеләр миңа нәрсә бирә аласың? Уйласак бер нәрсә дә бирә алмый, шулай бит. Кыямәт көнендә һәр кеше үзе өчен кайгырачак. Анда күкрәк имезгән ана үз баласын ташлап качачак. Шундай куркыныч көн булачак. Кая анда бу кешеләр, кая син тырыштың аның күз алдында син шундай зур кеше булырга, мактану алыр өчен. Алар үзенә дә ярдәм итә алмаячак кыямәт көнендә. Бер нәрсә дә бирә алмаячак. Ни өчен соң мин шушы кешеләр өчен тырышам, шушы кешеләр өчен анда дан казанасым килә дип без үзебезгә фикерләргә сорау бирергә тиешбез. Әгәр дә без һәрбер эшне Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәк, Аллаһ Раббым миннән риза булсын, Аллаһ Тәала мине яратсын дип шушы изге гамәлләрне кылабыз икән, һеч шиксез Аллаһ Тәала калдырмаячак, кыямәт көндә без нәтиҗәсен күрәчәкбез. Һәм ул Аллаһ Тәала шушыны тагын да арттырып бирәчәк әле. Менә кулым, син минем өчен эшләгән идең, бүтән беркемне дә ниятеңә кертмәдең, бары тик ниятеңне пычратмадың, бүтән кешеләр белән, дөнья нәрсәләре белән, мәсьәләләре белән бары тик шушы минем ризалыгымны гына теләдең, мәм исә иң хәерле тагын да күбәйтеп әҗер савабын бирим дип җәннәткә кертәчәк. Шуңа күрә һәр вакытта да сорау бирик. Менә мәчеткә килдем, кем ризалыгы өчен килдем? Менә дәрескә килдем, кем ризалыгы өчен килдем? Аллаһ ризалыгы өченме, кешеләр ризалыгы өченме? Менә мин ризык ашыйм, менә мин йоклыйм, менә мин эшкә барам, кем ризалыгы өчен? Аллаһ ризалыгы өченме? Яки инде бүтән нәрсәләр өченме? Шуңа күрә менә гадәти генә нәрсәләр белән дә күпме әҗер савап эшләп була. Әгәр дә без уяу булсак, гафиллектә булмасак, онытмасак инде. Һәм һәр вакытта да инде истә тотыйк. Һәм Аллаһ Субханаһу ва тәвфиқ бирсен безгә шушы хадис белән инде гамәл кылырга, ниятләребезне һәр вакытта да төзәтеп, саф, чиста булып, Аллаһ ризалыгы өчен генә булып инде һәм гадәти эшләрдән дә гыйбадәт булып, әҗер саваплар туплап яшәргә насыйп эйләсен. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.